Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Без бүген сезнең белән татар милли бизәкләре турында сөйләшәчәкбез. Милли бизәк ул халыкның рухи күзгесе. Милли бизәктә халыкның яшәү рәвеше, тормышка карашлары чагыла. Татарларның милли бизәкләре төрле һәм бик чагу. Милли бизәк фәндә бик күп төрләргә бүленә. Безнең татар халкындагы милли бизәкләрне үсемлек, чәчәк бизәкләре, геометрик бизәкләр һәм заморов бизәкләр дип бүләләр. Әлеге бизәкләрнең тормышта ничек кулланышы халыкның яшәү рәвешенә бәйле. Чөнки безнең халкыбыз элек-электән тереклек асраган, урманда йөргән, кош-корт караган, үләннәр җыйган, чәчәкләр җыйган һәм шуның эчендә бизәкләребез дә чәчәкләргә, хайваннарга, кош-кортларга бәйле эшләнгән. Менә без сезнең белән милли бизәкләрнең рәвешләрен күрәбез, аларның өлгеләрен күрәбез. Әйдәгез әле, безнең кунакларыбыз да бар, әйтеп китик. Әлеге бизәкнең төре ләлә чәчкәсе. Ләлә чәчкәсе тюльпан, без беләбез. Чөнки ләлә безнең тормышның башлангычы белән ассоциацияләшә. Хәзер инде ул тормышка яңа омтылышлар, яңа уңышлар алып килүче чәчәк булар бәяләнә. Төсләренә килгәндә, әлеге чәчәктә нигездә кызыл төс өстенлек итә. Икенче чәчәгебез безнең чалма баш, пион. Һәм аны без бик күп кенә рәсемнәрдә, бик күп бизәкләрдә күрәбез. Өченче бизәгебез, өченче чәчәгебез ул кәнәфер, гвоздика. Ул да шулай ук бик күп бизәкләрнең үзәгендә ята. Исәпкә алсагыз, ул һәр вакытта да 3 җәпле була. Һәм кайбер очракларда аны 5 җәпле итеп тә эшлиләр. Алдагы чәчәгебез безнең гөл җимеш, шиповник. Һәм аны инде без шулай ук чәчәкләрнең, орнаментларның, бизәлешләрнең өлгеләрендә бик еш очратабыз. Алдагы чәчәк шулай безгә бик таныш, безнең көндәлек тормышыбызда, яшәү рәвешебездә. Ул безнең кыңгырау чәчкәсе. Кыңгырау чәчкәсе нәкъ менә шундый итеп 2 җәпле итеп эшләнелә. Һәм аның үзәгендә безнең бушлык калдырыла. Алдагы орнаментларыбыз безнең үсемлек орнаменты, үсемлекнең яфраклары. Халкыбыз яфракларны төрлечә итеп эшләгән. Аны бормалап, сырмалап, төрле якларын, тирә якларын матур итеп бүгеп тәшләгән. Әлеге бизәк шулай ук яфрак, чәчәк түгел, ул 3 җәпле, 3 яфраклы үлән дип атала. Күрүебезчә, бизәкләрдә безнең кызыл, шәмәхә, зәңгәр һәм яшел төс өстенлек итә. Һәм бизәкләребез шуның өчен безнең бик чагу, бик матур, бик бай. Ә бизәкләрнең көндәлек тормышта кулланышына килгәндә, алар безнең үй җиһазларында, үй кыекларында, әйберләребездә, киемнәребездә, баш һәм үз киемнәребездә бик еш кулланыла. Әлеге көндә, әлбәттә, без милли киемне, милли бизәкле әйберләрне көндә киеп йөрмибез. Алар безнең милли киемнәрдә стильләшкән рәвештә кулланылырга мөмкин. Милли киемебезнең тарихы фәндә шактый өйрәнелгән. Әгәр дә сезгә кызыклы булса, без әлеге теманы дәвам итеп сезнең белән тагын да сөйләшербез. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында татар бүлеге эшләп килә. Без биредә студентларны милли мирасыбыз белән, туган телебез һәм әдәбиятыбыз үрнәкләре белән таныштырабыз. Сезне дә, хөрмәтле укучылар, укырга чакырабыз. Биредә без бик кызыклы, кайнар һәм күңелле тормыш белән яшибез. Милли бизәкнең сезнең күңелегездә нинди урын алуын беләсе килә. Хәзер мин студия кунакларыбызга бизәлеш өлгеләре таратам. Һәм сез үзегезгә төсле каләмнәр алып, әлеге өлгеләрдә рәсемнәрне буй аласыз.
Biz bugün bizekler dünyasına kişkinegine seyahat yasadık. Bizeklerinin nindi tüsler üstünlük itkenin, bizeklerinin nindi buluları turunda sileştik. Hazır biz sizin bilen kişkinegine trening ütkerebiz, hem ustalık dersi yasayacakbız. Min sözümünü hazır kollegalarıma verecekmin. Әлеге iş türlerin siz mektepte, okutuşularınız bilen de ütkere olasız. Uңuşlar sizge. Kadirli okuşular, milli kiyimler bilen mektepte türlü iş türleri ütkerirge, uyuştururga mümkün. Bunday iş türleri bizning milli tradisiyalarımızga, yolalarımızga ihtiram, soqlanu hisleri terbiyelewden tış, bolalarning logikaсын, mantığın üstüre hem türlü sıfatlarını, uңай sıfatlarını terbiyelerge yordam ete. Hazır biz sizning bilen şunday iş türlerinin birisi boyunca, milli kiyimler boyunca, milli kiyimning ülüşleri boyunca interaktif trening ütkerip olabız. Sizge hazır men türlü totar milli kiyimleri düşürülgen suretler, resimler, kartinkalar, kartochkalar ko'rsatacakman. Siz olarga ihtibar bilen qaraysiz, ihtibarınızı yöneltesiz. Hem şu resimlerini koragandan soň onun nomerini esigizde qoldururga tiyiş bulasız. Kartochkaның nomerini esigizde qoldurasız. Hem şu kartochkаны siz ne üçün hatırınızda qoldurdunuz, şunu sonap çıgırga tiyiş bulasız. Demek sizge kartochkada düşürülgen resimlerge ihtibarınızı nıklap yöneltirge kerek bulacak. Başlayız. Mene bunda bizning totar milli kiyiminin beyramcha stilde beyramlarga kiye turgan kulmak düşürülgen. İhtibar etiniz bu resimdagi tüslerge. Bu kartochkada bizning yol iterge, tabiatga chiqqanda kullanıla turgan, kiyile turgan kiyim suretlengen. Bu kartochkada totar molayı yol ite şulayuk, yol vakitlarında. Әмне bu molay indi jeyge şunday tradisiyada işlengen kiyimler kiygen. Bunsa indi bütünley Европалаштырылганрак кийимге де ошап турайбы. Карагыз milli kiyim bizning nindирәк төс алган. Ничегрәк ул үзгәртелгән, трансформацияләнгән дип әйтәләр. Менә монсында инде татар кызы шулай ук бәйрәмчә тантаналы стилдә. Сол көннәрдә тиздән җитә бит. Менә татар малайлары ниндирәк milli рухтагы киемнәр кияләр икән. Әміне bu totar molayı, qorağız şolma kiygen, şopanı var, evet. Bu bizning arxaik stilgerek yakın. Tak. Şunun bilen tamam kartochkalar. Hazır eydegiz qoysi kartochka, bu mental kartochkalar dep atala okuşular, bolalar bilen ütkerile turgan iş türleri, türlü yaştagi bolalar bilen ütkerirge mümkün. Qoysi kartochka sizning hatırınızda nagrak soqlanıp kaldı. Eyde Şulpan, senden başlaygalı. Benim isimde 6. kartochka kaldı. Anda ol surette düşkan indi bir kız. Ol kızның matur kulmagi bar idi, yeşil matur tüste. Ondan soň onun itegi, bala itegi idi. Matur yollığı bar sarı tüste. Şulpulары, olqalары şulpı kebek idi. Munçası uzunçalıklı. Ondan soň anın motor oylap qışı bar, motor şigullar bilen. Hem ol kiygen idi, motor şabata. Şunun bilen benim iste qaldı o. Yaxşı Şulpan. Eyde Kristina, senin kartochkan, senin de kartochkаны soyladın. Так, qarayız 3. nomerli kartochkаны. Okuşular qaragız balalar
sonau, mantık, logika diп әйттек, олар саный белергә тиешләр, әгәр кеше яшьтәге балалар булса, бит, соннарның тәртибен белергә тиешләр, һәм шушы хатырын үстерә, карточкада сурәтләнгән әйберләрнең алар сыйфатларын да билгели алырга тиешләр. Монда төрле яклап, төрле фәннәрнең интеграциясы, кушылуы күзәтелә дип әйтәбез. Табабыз, так, 3-нче карточканы. Так, менә безнең бу карточка икән. Минем исемдә 3-нче карточка истә калды. Ул карточкада бер егет, татар егете, аның башында түбәтәе бик матур булып тора. Өстендә матур камзулы, рәтләп тезелеп киткән төймә, бик матур читеге аягында. Шуның белән минем истә калды. Бик матур. Рахмет, Чулпан, яхшы. Кристина, яхшы. Мондай эш төрләрен төрле яшьтәге мәктәп балалары белән дә үткәрергә була, шулай зурларга тәгаенләнгән катлаулырак эш төрләре дә күрсәтергә мөмкин. Хәзер тоже шуны кисеп алам. Компетенция дип алалар. Хөрмәтле укучылар, хәзер инде без иң серле мизгелгә килеп җиттек. Мин үземнең серле сандыгымны ачам. Бу сандыкта безнең халкыбызның милли бизәкләре нәрсәдә кулланган дип уйлыйсыз? Ул әлбәттә шигүдә кулланган. Менә шундый шигү үрнәкләренең берсе ул шума шигү дип атала. Шума шигү ул русча инде вышивка гладью дип атала. Менә бу япкыч кулланган яңа туган баланың йөзен каплай торган япкыч бу. Анда инде чәчәкләр чигелгән һәм дә шулай ук менә кош рәсемнәре чигелгән. Татар халкында әйтеп үтелгәнчә чәчәкләр, яфраклар чигелгән һәм дә шулай ук кош рәсемнәре һәм күбәләкләр чигергә мөмкин булган. Менә инде бу шигүле сөлге. Шигүле сөлгедә шулай ук безнең рәсемнәрдән чәчәк рәсемнәре, яфраклар, үләннәр чигелгән. Бу инде чалыштырып чигү яки русча әйткәндә ул вышивка крестика. Бу инде безнең менә шушындый тостымал шигүле. Һәм дә безнең элмәле шигү. Элмәле шигү өлгесен мин инде алып килдем менә шушындый ол япкычта. Ол япкыч, менә бу ол япкыч, ул яшел тукымада шигелгән. Бу инде элмәле шигү үрнәге яки русчалап әйткәндә ул тамбурлы шигү. Безнең халыкта да шулай ук элмәле шигү һәм тамбурлы шигү дип атала. Шулай ук тагын мин сезгә бер өлгө алып килдем. Бу инде менә шушындый кечкенә, бик нәзакәтле кулъяулык. Мондый кулъяулыкларны инде кызлар үзләренең егетләренә сөю билгесе итеп бүләк иткәннәр. Бу да шулай ук тамбурлы шигү яки элмәле шигү белән шигелгән. Әйтергә кирәк, татар халкы күпчелек ак тукымада, яшел төстәге тукымада, зәңгәр, ачык зәңгәр төстәге тукымаларны кулланганнар. Ул тукымаларны үзләре алар сулкып ясаганнар, шулай ук сатып та алганнар. Бәрхет, ефәк тукымаларында еш кулланганнар. Инде төсләргә килгәндә, шигү төсләренә килгәндә, алда әйтеп үтелгәнчә шәмәхә төсен, кызыл төсен, яшел төсен, зәңгәр төсләрен еш кулланганнар, чөнки алар матур, чагу булганнар. Тагын бер үзенчәлеге бу шигүләрнең менә чагу әйбергә иң башта күз төшә. Бу инде ниндидер соклану чарасы да үтәлгән дип санала. Мин инде хәзер мастер-классны шушы элмәле шигү яки тамбурлы шигү белән башлыйбыз. Мин инде кызларга таратып бирдем менә шушындый өлгеләр. Анда инде без төшердек ләлә чәчәге. Шулай ук ләлә чәчәгендә әйтеп үттек. Ул инде безнең татар халкының эмблемасы булып тора. Хәзер мин сезгә әкрен генә күрсәтәм. Кызлар инде энәләрен
үзләре теләгән төсләр белән сапладылар. Шигүне шиккәндә, менә бу бит уң ягы һәм шулай ук тискәре ягы була бит инде. Тискәре ягы да чиста, матур булып калсын өчен төен төнәмәскә кирәк. Сез төнәмәдегезме төенегезне? Менә мине күрәсезме? Минем җиттә төен юк. Юк. Менә энәңне чыгар, дөрес алмагансың. Хәзер менә, остан башласак та ярый. Менә сезгә бит инде рәсемегез бар. Менә шулай итеп кертәбез. И чыгарабыз. Озакка чаклы торты бетерергә ярамый. Менә өйдә эшләп карагыз әле. Шуннан югада шул монындагысына кертәсең. Ул менә шуннан түйел кала, ул бер кая да китмәй. Булдымы? Менә шулай була. Хәзер менә илмәле без бит шигү. Менә илмәк ясайбыз, цепочка ясайбыз. Менә шушы илмәгә. Шуннан менә монда кертәбез тагын энәне. Кертәсез? Кертәйдә кертсен дөрес эшләмәгәнсең дә. Хәзер ашыкмай тор. Әлбәттә, киерге белән эшләгән ясалган шигү ул уңайлырак. Менә ни булды бит? Менә петелька булды бит. Шул петелькага хәзер остан менә бер адым атлайбыз. Петелькага кертәбез и тортабыз. Илмәк. Менә тагын шулай иттереп. Менә илмәк, менә күрәсеңме? Менә илмәк. Әйтәсең үзеңнекеме? Илмәк. Так. Шул урынга яңадан кертәсең менә ортка. Илмәк. Шуннан соң хәзер менә бер адым остан атладык. Яна шул илмәккә кертәбез. И тортып куябыз. Менә тагын илмәк ясайбыз. Шул менә илмәк ясаганнан соң тагын монда кертергә кирәк, кызлар. Күрдегезме? Дөрес эшләдең әйем. Хәзер менә илмәгең бар, менә монау илмәге бит. Менә кара әле илмәк. Шуннан соң хәзер монда кертергә кирәк. Менә шул урынга кертергә кирәк. Энәне ортка чыгарабыз, тортабыз. Менә теге илмәк безнең килеп чыкты. Цепочка. Әйем, менә шул паныкы дөрес бара. Хәзер яңадан адым атлайбыз. Илмәккә эләктерәбез дә тортып куябыз. Тагын шул урынга энәне кертәбез. Илмәгебез өстә кала. Атлатабыз энәне һәм тортып куябыз. Энәне шул урынга кертәбез. Энәне атлатабыз. Илмәк эченә кертәбез һәм дә тортып куябыз. Менә шушлай әкрен генә безнең шылбырлы бау килеп чыга. Менә әйеп дөрес барас. Юк, әйтә чыгар инде, менә алай иттер әйдә. Юк, моны энәңне җибәр әле. Менә моны алай. Хәзер торт. Хәзер юк, бик дөрес булмады. Хәзер монда керт, менә шушында урынына яңадан керт. Шул урынга керт. Чыгар энәңне ортка чыгар. Өстә менә илмәк калды бит. Хәзер остан атлат бер энәңне. Бер адым яса әйе. Мондарак менә ясайсың, ни менә булды. Хәзер энәңне чыгар. Теге илмәккә керт. Уже өлгермәй калдың син. Менә илмәгең синең. Менә шу илмәккә керт, осқыяк. Әйе. Хәзер тортасың, биякка торт энәңне. Булды. Менә күрдеңме? Хәзер шул урынга энәң белән яңадан керәсең монда. Аңладым. Шул урынга кер. Хәзер энәләр мутала. Хөрмәтле укучылар, без сезнең белән бүген милли бизәкләр турындагы сөйләшүебезне тәмамлыйбыз. Әлеге очрашу сезнең өчен бик фәһемле һәм кызыклы булгандыр дип уйлыйбыз. Әгәр дә безнең әлеге очрашуыбыз ошаган булса, тагын да яңа очрашулар теләп калсагыз, комментарийлар көтеп калабыз һәм сезнең теләкләрегезне ишетәсебез килә. Бүгенгә шуның белән тәмамлыйбыз. Зур итеп рәхмәт, сау булыгыз.